Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәзер заманча караса, действительно шоу керек. Тамашачыга керек шоу. Но тамашачыны сакландырыр өчен bilmeyim mesleğine uylap çıkarırlar, уже artistler de bilmiyor, niçin tamaşaçını cari bitirge. Mene Firdevs Indolda Temayev, молодец. Конечно, anardağı energetika, anardağı dinamika, anardağı halk bile işlev, mena просто sıklanam. 3 saat artık jırlap, kişini kıldırıp, zalga çıkıp anda bittirip, молодец. Andını bakım bulduramıyor. Сәгать шулай динамикада чауып, әле бии бит әле ул. Паттан соң кешеләр бергә бии. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.